Аның гомер юлы ил тарихында булган вакыйгалар чагылышы. Бабайсы репрессияга эләгә, башта бар нәрсәләрен тартып алалар, үзләренә мунчада яшәргә туры килә. Ә инде соңрак атып та үтерәләр. Марат Әмирхановны кечкенәдән кулак кешеге дип йөрткәннәр. Гомумән, бала чагы җиңел булмый. Сугыш чоры һәм аннан соңгы ачлык елларын күргән бала ул. İdil yarlarından balkıp kına, Matur bulu bağı bizde tan şekerli yaktı tuğan ile, Bakıp bir gencim Tataristan. Bunu şimdi bu mektep bir 7-8 yaşlar yanlış var burada. Büyüklerin evladıyım. Avulda yarmış kızlar var, yaşlar var bekinde. Ağır olsa da her şimbe gününe kulüp açıla. Kulüpte o günü beşir ola. O vakıtta beşir deyip ötelerinde. Bitiriyor beni çakralar kilip alalar ya. Kulüp müdürü kilip beni alıp biteyim neydi. Ben şu yarmışı olarak çok zor popülerlik kazanıp verdim. Марат Әмирханов Татарстанның Актаныш районы Кәскәй авылында 1933 елның 22 апрелендә дөньяга килә. Сөн елгасы Агыйделгә койган җирдә урнашкан авыл. Тәгәрәп уйнап үскән вакытта 8 яшендә Бөек Ватан сугышы башлана. Безне шулай өйрәттеләр. Сугыш барганда ачланышырга ярмый, эшләргә кирәк. Дөньяны алып бару өчен бөтен тырышлыгыңны бирергә кирәк. Her vakit buna şu soğuşunun psikologik yönelişi buna şundan ibaret idi. Ул чор балаларына гомумән бик иртә җитлегергә туры килә. Кырда эшлиләр, 10-12 яшьлек малайлар сабан сөрә, тырмалый. Bir vakit başak җыярга бардык инде. Шунда başak җыйганда bir гүләү тавышы ишетелә. Безнең якларда инде ул теге самолетлар бик юк иде. Менә шул ниндидер bir шомлы гүләү тавышы. Bir кечкенә генә Samolyot mu нәрсәдер, менә шул самолет вара, төтен чыгара һәм төтен аска таба төшә. Шуннан кемдер кычкырып ибәрде, газ дип кычкырып ибәрде. Хәзер без барып да җыелышып, анда эскерт бар, салам эскерт янына укытучылар да безнең белән барып, шунда сыйнабыз инде. Ул вакытта ракета самолетларын сынау булган икән. Соңрак әлеге вакыйга турында Төтенле самолет дигән повестьта яза ул. Тик әдәбиятка килгәнчә әле күп урау еллар үтә. Әтисе фронтта ятып калган, әнисе бер туктаусыз эштә. Балаларны әбиләре тәрбияләп үстерә. Ул бик акыллы, бик савыр һәм бик шушындый дөньяга саф, пак, чисталык белән карый торган әби иде. Безне өйрәтә инде ул. Кычкырып сөйләшмәгез. Кеше белән ачуланышмагыз. Марат Әмирхановның тыйнаклыгы, сабырлыгы нигезендә әнә шул агаби тәрбиясе ята. Казан педагогия институтында татар әдәбияты һәм тарих бүлегендә белем алган ул. Питрәч районының Күн авылында, аннан Бөгелмәнең Карабаш дигән эшчеләр бистәсендә укыта. 12 ел мәктәптә эшләп, РСФСРның халык мәгарифе отличнигы исеме ала. Бәлки гомере буе шул юлдан барганда булыр иде. Тик язмышның үз планы. Чаллыга татар мәктәбенә директор булып китәргә җыенган җирдән хәбәр килеп ирешә. Халал җәфетем Җәүһәрия авырып китте һәм аның күкрәгендә ямашыш таптылар. Марат Әмирхановның хатыны Җәүһәрия дә укытучы булган, үз вакытында институтта танышканнар. Авыруның көчәеп китүенә бик зур кайгы сәбәп булды ди Марат Әмирханов. 12 яшьлек кызлары Ләйлә дә шул чирдән вафат булган. Хатыны белән 20 ел тирәсе яшәп калалар. Ул чордагы хәлләрен Марат Әмирханов үзе генә белә. Кайгы хәсрәте кәгазьгә түгелә. Булар хакында Тәкъдир дигән роман яза. Казанда калырга туры килгәч, укыту эшен туктатып журналистикага китә. Социалистик Татарстан газетасында мәгариф темасына яза, аннан сәнәгать бүлеген җитәкли. Вакытлыча хәзерге Сөембикә элеке Азат хатын журналына куялар. Нәтиҗәдә 20 елдан артык эшли. Нигездә хатын-кызлардан торган коллективта җиңел түгел әлбәттә. Мин бит баш мөхәррир урынбасары булып эшләдем инде анда һәр вакыт. Хатын-кызның сине үзләреннән айырмасын өчен, алар сине хөрмәт итү өчен, аларның берсе алында берсен мактарга ярамый. Берсе алында берсен хурларга ярамый. Хатын-кызлар психологиясын яхшы белә ул. Бу әсәрләрендә дә чагылыш таба. Аларда Гөлнәзирә, Мөкәррәмә, Сөембикә, Үрбәт, Ханәкә һәм башка хатын-кыз образлары. Беренче әсәрен 45 яшендә генә яза. Алаяк дигән хикәя була ул. Әдәбиятка соң килсә дә, яралгысы бала чагыннан ук. Китап уку,
kitapka münasebet şul kadar kişi bizim yatlarda, şahsen bizim avulda. Buna kitapını ikişer dürter mertebe okuyulur. Kitap müşelaga ile nedir? Buna şunday aşarga yok, açlık, halk kitap okuy. Ижатын кыска юмористик хикәяләр белән башласа да, соңгы елларда тарихи романнарга өстенлек бирә ул. Әйтик, Олуг Мөхәммәд китабын 1 ел яза. Нигезендә документаль фактлар. 3000 гаскәр белән 41 меңлек гаскәрле дошманны тар-мар иткән, Казан ханлыгының башында торган Олуг Мөхәммәд язмышы аны һәр вакыт борчыган. Birinci mertebe Gayet İshaki Oluk Muhammed turunda dram yazar. 71 yıl ötkendən soң, onun шығуынан soň, min şol Oluk Muhammed'nin degan romanını çıgardım indi. Oluk Muhammed'ga zor heykel koyarak gerek. Ondan da layıklı, ondan da gerekli bolgan heykel da yok. Tıra tatar, yuxudan tiz tıra tatar. Марат Әмирханов милләт язмышына битараф түгел, борчылып яши, татарның тарихын, шәхесләре турында язырга, сөйләргә кирәк дигән фикердә. Аның әсәрләрендә дә уртада һәр вакыт шәхес. Марат Әмирханов онытылган образларны тартып чыгарырга тырыша, эзләнә. Тарихи романнарны язу өчен бик күп чыганаклар белән эшләргә кирәк, документларны, истәлекләрне бер-берсе белән чагыштырып эшли Марат Әмирханов. Шулай хакыйкатькә чыга. Әйтик, Габдулла Тукайның әнисе турында төрле фикерләр йөри иде. Язучының бу хакта Биби Мәмдүдә дигән китабы дөнья күрде. Күптән түгел Габдулла Җан дигәне дә табадан төште. Бу монда мәктәптә өйрәнгән Габдулла түгел инде. Бу Габдулланың үзенең тормышы ул менә шунлыкта ул ничек яшәгән, шунлыкта ул ничек эшләгән анна менә шул яклар инде. Узган ел 9-10 гасыр вакыйгаларын яктырткан Яугирә дигән романы дөнья күргән. Хәзер Марат Әмирханов Тукай янындагы шәхесләр, чурдашлары турында китап әзерли. Мәсәлән, мин шуны языйм әле, мин шуны эшлим әле дип кенә язып булмый. Ул ишеңдә, күңелеңдә сиңа катнашы булмаган ниндидер бер көчләр бар анда. Менә шул син үзең теләмәгәндә дә ул сине утырта, сине яздыра һәм син эшлисең. Син башлыйсың, мәсәлән, менә шулай эшлим әле, языйм дип, бу сюжет турында, композиция турында. Ул икенче ни белән бара. 90 яшендә дә әнә шулай җитез булуы геннан да киләдер. Моңа өстәп Марат Әмирханов спорт белән дә шөгыльләнә. Кышын чаңгы шуа, җәен су кыена, режим тотуда мөһим ди. Иртән торам, физкультура башлана инде. Эшкә утырам инде. Һәм сәгать 5 яртыда китәм Урицкий паркы шунда. Һәм анда минем маршрут 7 чакрым. Шул 7 чакрымны һәр көнне яңгыр явамы, кар явамы. Зур ихтыяр кеше булган, бик тырыш язучы ул Марат Әмирханов. Аның иҗат букчасында 10 роман, 30 повесть, 30-га якын хикәя һәм әдәби очерклар. Татар әдәбиятының иң күренекле вәкилләреннән берсе Марат Әмирханов татар халкы өчен зур эш башкара. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан.